БРИКС саммитында катнашырга 300-дән артык дәүләт вәкиле теләк белдергән. Бу вакыйганың ни дәрәҗәдә кулачлы булачагын, аның белән бәйле соннар күрсәтеп тора. Казанда саммит көннәрендә 2000-нән артык журналист эшләячәк, 250-дән артыгы чит илнекеләр, шулай ук 16 телне тәрҗемә итү мөмкинлеге дә булачак. Кунакларга 800 волонтер ярдәм итә. Саммитта катнашучыларга яшәү өчен 6000-нән артык номер әзерләнгән. БРИКС белән бәйле 5 сорауга 5 җавап алдагы материалда. БРИКС саммитына күпме кеше килүе көтелә. БРИКС саммитына чакыру 38 дәүләт башлыгына юлланган, 24 илнеке Казанга киләчәген әйткән. Саммитта 32 дәүләттән делегацияләр катнашачак. Халыкара чараны яктырту өчен 2080 журналист җәлеп ителгән. Аларның 1200-гә якыны Россиянекеләр, 800-дән артыгы чит ил журналистлары, 57 илдән масса күләм мәгълүмат чаралары гариза юллаган. Иң активлары Һиндстан белән Кытайдан. Саммитта катнашучылар кайларда яши, аларны ашату ничек оештырыла? Саммит кунакларын Башкаланың 58 кунакханәсендә кабул итәләр. Алар өчен 6616 номер әзерләнгән. Делегация башлыклары махсус коттеджларда яшәячәк. 21 президент люксы әзерләнгән. Аларның 13-ен БРИКС саммиты өчен махсус булдырганнар. Мәйданнары 100-250 квадрат метрлы. Һәр кунакханәдә инглизчә иркен аралашучы хезмәткәрләр бар. 20 телдә, кайбер башка телләрдә дә сөйләшә белүчеләр эшли. Меню төзегәндә кунакларның төрле милләт һәм дин вәкилләре икәне исәпкә алына. Әйтик, мөселманнар, индуслар өчен тыелган ризыклар әзерләнми. Вегетарианнарны да аерым ашаталар. Кайсы телләрне белүче тәрҗемәчеләр эшләячәк? БРИКС саммитында нигездә төп 6 телдә аралашучы рус, инглиз, Кытай, Португал, һинд һәм гарәп сөйләмен белүче тәрҗемәчеләр эшләячәк. Алар арасында 16 телдә сөйләшә алучылар да бар. Халыкара вакыйгага күпме волонтер җәлеп ителә? БРИКС саммитында 830 волонтер катнашачак. Аларның 253-е чит илнекеләр, һәрберсен махсус укытканнар. Алар кунакларны каршы алып, яшәячәк урыннарына озатып, кунакханәләрдә кирәкле ярдәмне күрсәтеп тора. Волонтерлар саммит очрашулары узачак мәйданчыкларда да эшли. БРИКС саммитына килүчеләр нинди төр транспортта йөрәячәк? Саммит кунаклары өчен аэропорттан Казан үзәгендәге тимер юл вокзалына кадәр өстәмә 176 рейс оештырыла. Алар 20 минут сайын кузгалып китәчәк. 19-ннан 25 октябрьгә кадәр поездлар иртәнге 7 яртыдан кичке 11 яртыга кадәр хәрәкәт итә. Калган пассажирлар өчен көндәлек йөри торган 20 рейс та гамәлдә була.